Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Экологик яз нәтиҗәләре билгеле булды. Экологик слет табигатькә сакчыл караш тәрбияли. Әлмәтлеләр Россия көненә багышланган чараларда катнашты. Татнефть компаниясының бүлекчәләре һәм идарә структураларында эшләүче яшь хезмәткәрләр арасында экологик туризм буенча фестиваль узды. Бүгенге көндә Татнефть компаниясе тирә-як мөхитнең экологик торышын яхшыртуга җитди игътибар бирә. Бу уңайдан компаниядә күп төрле проектлар тормышка ашырыла. Азнакай районында узган фестиваль шуның бер дәлиле. Махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина тулырак. Альферовка урманы бүген кунаклар кабул итә. Кунакларның да ниндиләре генә әле яшь, энергияле, җиң сызганып, мин эшлим дип тора торганнары. Һәм инде әлбәттә бүген Татнефть гамәви җәмгыятенең төрле бүлекләрендә эшләүче яшьләр үзләренең осталыкларын күрсәтәчәкләр. Фестивальнең тантаналы төстә ачу чарасы Азнакай районының Актүбә бистәсе янында урнашкан Мәллә елгасы буенда узды. Чараны тантаналы төстә ачу өчен сүз Татнефть гамәви җәмгыятенең профсоюз комитеты җитәкчесе Гомәр Яруллинга бирелде. Ул яшьләрне бүгенге матур бәйрәм белән котлады, алда уңышлар теләде. Спасибо, что мы все вместе. Желаю вам удачи, здоровья. Здоровье. Шулай ук котлау сүзе белән компаниянең яшьләр оешмасы җитәкчесе Несмин Дмитрий чыгыш ясады. Туризм хәрәкәтенә инде 19 ел дип билгеләп узды ул. Полюбившиеся всеми мероприятия. Традицион рәвештә уздырыла торган слетның форматы бу ел бераз үзгәрде. Экотур фестиваль дип аталды. Мондый чара яшьләргә экологик тәрбия бирү максатыннан уздырыла. Биредә төрле мастер-класслар уздырылачак. Булар аркылы яшьләр туризмның төрле вариантлары белән таныша алачак. Башка еллардан аермалы буларак быелгы слет экология, табигатьне саклау темасын яктыртты. Ярышта 35 яшькә кадәр булган хезмәткәрләр көч сынашты. Чарада барлыгы 18 команда катнашты. Альферовка аланында позитив, күңелле, жанлы атмосфера хакимлек итте. Яшьләр барда актив, кәефләре күтәренке, матур итеп аралашалар. Елда катнашабыз, әйткәнемчә, былтыр инде пандемия белән бәйле булмады ул мероприятие. Шуның өчен без инде бик нык көттек, 2 ел буе көттек. Бу мероприятие шундый күңелле үтә, ул менә быел инде социаль якны да карый, ул теге экологический якны да карый. То есть бүтән яклы файдалы мероприятие минемчә. Командалар арасында да дустана мөнәсәбәт сизелеп тора. Бер-берләренә ярдәм итәләр, үткәрелгән һәр сынауда актив катнашалар. Араларында мондый фестивальләргә күп тапкыр килүчеләр дә, тәүге катнашучылар да булды. Узган елларда хәтта үз парын табып гаилә коручылар да булган. Бик яхшы чара, бу яшьләрне үстерү өчен аларда менә патриотизм дибез, Татнефтькә карата үзенең предприятиесен ярату, хисен тудыру һәм аны ныгыту өстендә эшли торган бу фестиваль. Экологик слетның беренче биреме буенча һәр командадан 3 кеше Шишмә буенча старту чарасында катнашырга тиеш булдылар. Катнашучылар арасында командалы чаралар, баулы дистанцияларда ориентлашу буенча мастер-класслар уздырылды. Карта буенча ориентлашып, урманнан атлы спорт мәктәбенә кадәр араны яшьләр йөгереп уздылар. Әлеге сынауда һәр төркемнән иң җитез 4 хезмәткәр катнашты. Егетләр, кызлар үзләрен аямыйча бар көчләренә финишка омтылдылар. Татнефть җәмгыяте ярдәме белән төзелгән манежда матур тамаша күрсәтелде. Биредә әлбәттә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен шартлар да тудырылган. Яшьләр токымлы атларга атланып йөреп, үзләрен чын егет асылы итеп тойдылар. Татнефть акционерлык җәмгыяте ярдәме белән төзелгән манежда балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Ярышларда катнашып призлы урыннар яулыйлар. Мондый манеж Татарстанда берәү генә. Күргәнегезчә, Яшел гөмбәзле зур манежыбыз да бар. Ул 156 тамашачыны сыйдыра. Барысы да Евростандарт буенча төзелгән. Стендлы атуда үзләрен сынап карадылар. Фестивальнең беренче көне әнә шулай нефтче яшьләрнең табигать кочагында үзләренең проектларын якларга һәм аңа тирәнтен якын килеп тормышка ашырырга, аралашырга тулы мөмкинлек бирде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Шушы көннәрдә Әлмәттә Экояз 2021 конкурсында җиңүчеләрнең исемнәре игълан ителде. Конкурс апрель аенда старт алды һәм 4 номинация буенча узды. Тулырак Фирая Юнусова материалында.
Әлмәт районы менә инде 6 ел дәвамында экояз конкурсында лидер булып тора. Экология һәм төзекләндерү департаментының экологик күзәтчелек бүлеге башлыгы Дарья Орлова сүзләренчә, әлмәтлеләрнең хезмәте республикада тулайым алганда ел сайын югары дәрәҗәдә бәяләнә. Монда әлбәттә Татнефть компаниясе предприятиеләренең дә, өмәләрдә актив катнашкан уку йортлары коллективларының да өлеше зур. Конкурска старт 1 апрельдә бирелде. Бу экология 2 айлыгы башланган көн. 2 ай дәвамында шәһәрдә һәм районда территорияләрне чистарту һәм төзекләндерү буенча зур һәм нәтиҗәле эш башкарылды. Экология хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан экояз конкурсының региональ этабында җиңүчеләрне котладылар. Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Көньяк-Көнчыгыш территориаль идарәсе башлыгы урынбасары Римма Миңнебаева иң актив катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Ул шәһәр халкының туган як табигатына карата җаваплы мөнәсәбәтенә бик шат булуын билгеләп үтте. Биредә территорияләрне җыештыру, эшкә җәлеп ителгән кешеләр саны, чүп-чар чыгару, чүплекләрне бетерү исәпкә алына. Барлык мәгълүматлар буенча иң яхшы районнар арасында эшләнә. Иң яхшы предприятие номинациясендә шәһәр автомобиль юллары идарәсе танылды. Иң яхшы гаилә номинациясендә Галиевлар гаиләсе җиңүче исемен алды. Конкурста катнашкан мәктәпкәчә учреждениялар арасында 22нче Алсу балалар бакчасы беренчелекне яулады. Иң яхшы мәктәп номинациясендә Риза Фәхретдин исемендәге 1нче гимназия җиңде. Белем бирү учреждениесе өчен горурлык һәм шатлык хисе тулып тора. Барлык укучыларыма, укытучыларга, сыйныф җитәкчеләренә, үз командабызга тырыш хезмәтләре, ирешкән уңышлары өчен рәхмәт белдерәм. Без тырышлыгыбызның шундый югары дәрәҗәдә билгеләп үтелүенә бик шат. Бәйге узды да эш тәмам булды дигән сүз булмаячак ди экология сагында торучылар. Планканы төшермичә, киләсе елга да 7нче җиңү артыннан барачакбыз диялар. Фирай Юнусова, Мария Китаева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 12 июнь көнне илебезнең күп милләтле халкы Россия көнен билгеләп үтте. Нәкъ бу көнне 1992 елда дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә һәм шул көннән башлап Россиянең яңа тарихы башлана. Бу дата милли бердәмлек һәм ватаныбызның бүгенгесе һәм киләчәге өчен гомуми җаваплылык символы да. Безнең ил күп гасырлар дәвамында күп милләтле бердәм гаилә буларак формалашты. Һәм бүген бу истәлекле дата Россия халыкларының 1000 еллык берлеге турында искә төшерә. Ул ватанны чын күңелдән яратучыларны, аны заманча һәм алдынгы дәүләт итеп күрергә теләүчеләрне берләштерә. Бу көнне бәйрәм чаралары бөтен ил буенча узды. Шул исәптән Әлмәттә дә. Әлмәттә Россия көненә багышланган тантананы шәһәр велосипедчылары ачып җибәрде. Россия флагы велоузышы кысаларында 40лап кеше Ленин урамы буйлап уздылар. Велоярышта Әлмәт музыка көллиятенең 3нче курс укучысы Раушан Нигъматуллин да катнашты. Шулай итеп, егет үз иленә карата яратуын һәм хөрмәтен белдерергә тели. Шундый матур калада яшәүбез, шундый чараларда катнаша алуыбыз, ватанлы булуыбыз белән генә дә рәхмәтле мин илемә, ди Раушан. Велосипедчыларның финишы театр каршындагы мәйданда булды. Анда алар бәйрәмнең барлык кунаклары белән бергә Россия гимнын тыңлады. Шунда ук тантаналы шартларда илебезнең яшь гражданнарына паспортлар тапшырдылар. Күпчелеге сәхнәдә басып иң мөһим документларын нәкъ менә шундый бәйрәмдә алулары өчен зур горурлык хисләрен белдерде. Мин үз илемнең кешеләрен, аларның эшчәнлеген яратам. Россиянең барлык шәһәрләре, барлык истәлекле урыннары кадерле. Үз илемдә яшәү миңа бик ошый. Мин әле нинди дә булса гамәл кылмадым. Шулай да 100% Россия патриоты икәнемне горурланып әйтә алам. Бүген Россия гражданины паспортын алдым. Аның белән дә горурланам. Дулкынландыргыч, хис кичерешләргә бай мизгел. Миңа Россия бик ошый, илемне яратам. Паспорт тапшыру тантанасыннан соң әлмәтлеләр өчен күңел ачу программасы башланды. Шәһәр халкы һәм кунаклары шулай ук төрле мастер-классларда катнаша алды. Моннан тыш бию флешмоблары һәм зумба фитнес оештырылган иде. Минемчә, бу бик яхшы патриотик чара. Моның тәрбияви чарасы бик шәп. Мин бүген җырлыйм, җир турында җыр ул, аның зур булуы, матур булуы турында, аны сакларга һәм һичшиксез илебезнең чәчәк атуы турында хыялланырга кирәк. Фирай Юнусова, Надежда Сауленко, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында яшәүче кыргалдарлар корбаны булган. Яңанәдер авылында яшәүче 46 яшьлек ханым социаль челтәрләрдә машина йөртү таныклыгын алырга ярдәм итә ала торган кешене эзләү турында хәбәр калдыра. Тиз арада андый кеше табыла да. Әлмәт полиция бүлеген масса күләм мәгълүмат чаралары белән эш буенча өлкән инспекторы Резидә Мөхәммәддинова сүзләренчә, үзен Дима дип таныштырган ир элемтәгә чыгып,
автомектепте һәм юхиди имтихандарын тапшырмый гына машина йөртү таныклыгын алырга мөмкин булган схеманы аңлата. Ир шул кадәр ышандырырлык итеп сөйли ки, хатын бериштә машина йөртү таныклыгын улы өчен ясарга карар кыла. Башта ул Диманың банк счетына 10 000 сум акча күчерә, ә улының булачак документы өчен ул шәхси очрашу вакытында 11 500 сум акча бирә. Ханым алданганын беренче көннән соң аңлый. Ир телефоннан шалтыратуларга җавап бирми һәм социаль шелтәрдәге аккаунтын алып ата. Акчасын югалткан ханым Әлмәт полиция бүлегенә мөрәҗәгать итә. Әлеге очрак буенча тикшерү бара. Үз саксызлыгын һәм җиңел генә итеп законны әйләнеп узарга маташуның аркасында акчадан колак кагу очрагы кызык та, кызганыч та билгеле. Менә спиртлы эчемлекләр кулланып руль артына утыручылар беркемдә дә көлке тудырмый. Кызганыч, арабызда андыйлар да бар. Алсу Әмирова дәвам итә. 13 июньдә Казан-Оренбург юлының Әлмәт районына караган өлешендә Шкода Rapid маркалы автомобиль КамАЗ маркалы автомобиль белән бәрелешкән. Шкода Rapid автомобиле йөртүчесе юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүче тизлекне сайламаган. Өстәвенә, ул спиртлы эчемлекләр кулланган килеш руль артына утырган була. Бәрелешкәннән соң Rapid каршы юнәлештә юл кырына төшеп әйләнгән. Юл транспорты һәлакәте нәтиҗәсендә 2 кеше зыян күргән. Шкода йөртүчесенең умыртка баганасына зыян килгән, баш һәм аяк куллары имгәнгән. Бу автомобильнең пассажирында да төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Алар икесе дә Татнефть җәмгыяте медицинасына озатыла. Шул ук көнне, ягъни 13 июньдә Әлмәт Мөслим юлында Lada Kalina машина йөртүчесе Әлмәткә таба хәрәкәт иткәндә иминлек тәэмин итә торган тизлекне сайламый, тиешле дистанцияны сакламый һәм шуның аркасында Lada Granta маркалы автомобиль белән бәрелешә. Юл транспорт хәлакәтенең нәтиҗәсендә 11 яшьлек Lada Kalina автомобиле пассажиры зыян күрә. Бала арткы утыргычның уң ягында утырган, куркынычлы каешын эләктергән була. Аның кул бармаклары сына. Алсу Әмирова, Милена Валиева, яңгылар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Булган хатаны төзәтүгә караганда аны булдырмый калу иң дөресе. Шул исәптә тотып, Әлмәт юхиди хезмәткәрләре яшүсмерләр клубына йөрүчеләр арасында юлда йөрү кагыйдәләрен иң яхшы белүчене ачыкладылар. Традицион бәйге Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге Мәдәният һәм ял паркында узды. Велосипедта һәм роликлы тимераяктар шул балаларга ашый. Бәхеткә Әлмәттә моның өчен барлык шартларда тутырылган. Ләкин кем генә булуга карамастан, велосипедчеме, җәяүлеме яки машина йөртүчеме, юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәркем белергә һәм төгәл үтәргә тиеш. Юл куркынычсызлыгы иминлеге бәйгесендә калабызның яшүсмерләр клубларында тәрбияләнүчеләр катнашты. Алар командаларга бүленеп алдан әзерләнгән биремнәрне үтәргә кереште. Судьялар аларның девизларын, иҗади сәләтләрен һәм иң мөһиме, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен бәяләде. Бүген алар юл йөрү кагыйдәләрен, юл билгеләрен бер көтү буенча төрле биремнәр башкаралар. Социаль баннерлар булдыралар. Бер сүз белән әйткәндә, юлда йөрү кагыйдәләрен беркетә ала торган төрле биремнәрне үтиләр. Катнашучылар ребуслар һәм кроссвордлар шишкәндә, яшь тамашачылар да күңелсәнеп калмады. Төрле уеннарда катнашты. Соңыннан барлык катнашучыларга да велосипедны дөрес эксплуатацияләү кагыйдәләрен күрсәтеп, 2 тәгәрмәчле транспорт чарасы куркынычсызлыгы буенча мастер-класс үткәрделәр. Барлык катнашучылар кызыклы, ә иң мөһиме, файдалы бүләкләрдә ота алды. Алсу Әмирова, Милена Валиев, Данил Таразов, яңгылар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч Әлмәт каналында Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы телевизион бәйгесенә старт бирелде. Үзәк телеканалларда барган бәйгеләргә кызыгып утырып та катнаша алмый калган үзешчәннәр өчен бу үзеңне күрсәтеп танылу өчен менә дигән мөмкинлек. Бәйгедә кемнәр катнаша алуы, ничек катнашып булуы турында тулырак алдагы материалда. Агыйделенең буйлары, шаулап ага сулары, шу якыларга синең янга алып бара уйлары. Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы дигән проект Луч телекомпаниясенең 30 еллыгы уңайнан оештырыла. Зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга хыялланып та, кыймый йөрүчеләр өчен бу менә дигән мөмкинлек. Конкурсны оештыручылар нәкъ менә шундый моң ияләрен, үзебезнең халык җәүһәрләрен табарга телиләр. Кыйлап тәңкә тажыгына, ил куйса тирбәлеп азыгына. Бәйгедә катнашучының профессиональ музыкаль белеме булмаска тиеш. Бу конкурсның төп шарты. Шулай ук җырчы 18 яшьтән өлкәнрәк булырга тиеш.
Бу проектта катнашу өчен 8937 628 7409 телефонына WhatsApp яки Viber аша җырлаган язманы җибәрергә кирәк. Җырлар 30 июньгә хәтле кабул ителәчәк. Сайлау турын узучыларны Луч телекомпаниясенә икенче этапка чакырачаклар. Здесь навека, словно река, словно слова. Әлеге проектта җиңүчеләр 30 июль көнне Луч телекомпаниясенең 30 еллыгына багышланган концертта чыгыш ясаячаклар. Шулай ук иң яхшы җырчыга кыйммәтле бүләкләр каралган. Некрасивыми одно и то же, нам же нравится одно и то же. Смотри, Луч телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.